О, дуслар, сез дә мондамыни? Ә мин монда сезнең өчен үзенчәлекле, мавыктыргыч башваткыч әзерлим. Минем өстәлемә игътибар белән карагыз әле. Күргәнегезчә, мин матур сын ясадым. Аның нәрсә икәнен белеп карагыз әле, дуслар. Моның нәрсә икәнен һәркем үзе өчен үзе хәл итсен. Ләкин мин аның нәрсә икәнен белмим. Ләкин, дуслар, бу бит башваткыч. Һәм аның шарты сезнең максатыгыз бар тик өч шырпыны күчереп, менә шушы ак кәгазь битендә 5 өчпочмак барлыкка китерү. Аңлыйм, бу бик катлаулы башваткыч. Ләкин сез барыгыз да аны чишә алачаксыз. Һич шигем юк. Әйдәгез әле бергәләп уйлап карыйк. Тагын бер кат кабатлыйм. Сез өч шырпыны күчереп, биредә 5 өчпочмак барлыкка китерергә тиешсез. Я, дуслар, ничек? Минем башваткычымны шешә алдыгызмы? Шешә алдыгызмыни? Әфәрин, дуслар! Сез мине һәр көнне таң калдырасыз. Әфәрин! Ә шешә алмаганнар өчен хәзер мин бу башваткычның шешелешен әйтәм. Игътибар белән карагыз һәм тыңлагыз. Димәк, башлыйбыз. Беренче булып без менә бу шырпыны алабыз. Икенчесен алабыз. Күргәнегезчә, монда өчпочмаклар хасил булды. Һәм өченче шырпы калды. Анысы менә монысын менә монда куябыз. Һәм саныйбыз. 1, 2, 3, 4 һәм 5 өчпочмак хасил булды. Менә шулай, дуслар. Бу башваткычның чишелеше, уйлап карасаң, гади булды. Я, дусларым, ошадымы сезгә? Ошаса, мин мондый башваткычлар күрсәтүемне киләсе тапшыруларда да дәвам итәм. Шуңа күрә безне карамый калмагыз, дуслар. Ә мин әлегә сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш!